Мы выбираем правильный курс. Бейся ровнее, жизненный пульс. Чем старше, тем моложе. Менә шундый девиз астында шәһәребездә 20 елдан артык инде пульс өлкән яшьтәге волонтерлар төркеме эшләп килә. Шушы көннәрдә һәрвакыт ярдәм итәргә әзер булган өлкәннәрне хөрмәтләделәр. Сегодня я хочу сказать вам огромное спасибо за ту жизненную, активную позицию, которую вы поддерживаете в течение вот уже более 20 лет. Есть моменты, когда мы не успеваем, не имеем права, и тут на помощь приходите вы. Вы для нас очень дороги, вы нам очень ценны. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында район тормышында актив эшчәнлек алып барганы өчен пульс волонтерлар төркеме җитәкчесе Мария Боровицкихка район башлыгының мактау грамотасы, отряд әгъзаларына рәхмәт хатлары тапшырылды. Дорогая Боровицких Мария Никитична, мы вас поздравляем и вручаем почетную грамоту за активную жизненную позицию, участие в общественной деятельности и в связи с юбилейным днем рождения. Это вам. Пульс волонтерлар төркеме һәркемгә үрнәк олы яшьтә булуларына карамастан алар актив тормыш рәвеше алып баралар. Районның ялгыз яшәүче өлкәннәренә, күп балалы гаиләләргә ярдәм итәләр. Бәйрәм хөрмәтле затларга карата яңгыраган матур сүзләр һәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.